Xeyirli итәргә теләсәк, аларны сыйлый белергә дә кирәк. Әнә шундый сүзләр белән район мөхтәсибе вазифаларын башкаручы Руслан хәзрәт Фәрхетдинов үзәк мәчеткә дини дәресләргә йөрүче һәм бүгенге бәйрәмгә килүче балаларга бүләкләр өләште. Ураза гаетендә сөйләнгән вәгазьләр, китерелгән хәдисләр, Коръән аятләре дә гаилә кыйммәтләре, үсеп килүче буынны тәрбияләүгә багышланды. Бүләкле булучылар арасында Шәрмөхәммәд Мөхәммәтов та бар. Там шоколад, шампунь и там чай. Было приятно получить подарок. Быел үзәк мәчеткә гаеткә килгән халык күплеге белән аерылып торды. Мәчет аксакаллары янәшәсендә тигез рәтләрдә гаиләләре белән килүчеләрдә үсмер балалар да. Беренче булып аларны район башлыгы котлады. Ураза бәйрәмен котлыйм, сезгә телим исәнлек, озын гомер, семья бәхете, шатлык булсын, бәхет булсын. Аннан мәчетне тутырып килгән нурлатлылар тәкбирләр әйтеп имам белән бергә гает намазын укыды. Ар-Рахманир-Рахим, Малики Яумиддин. Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. Хөрмәтле дин кардәшләрем, барчаларыгызны да шул якты изге гает бәйрәме белән тәбрик итәм. Телим сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, бергә булыйк, бердәм булыйк. Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен яшәйек. Аллаһның кушкан әмерләрен үтәп, хәерле нәтиҗәләргә ирешергә насыйп булсын. Хөтбә укылып бәйрәмнең рәсми өлеше тәмамланды. Оннан килүчеләр шулай ук бердәм булып мәчет каршындагы территориядә әзерләнгән мул истәләр артында тамак ялгады. Биредә мөхтәсибәт, мәчет һәм мәхәллә мөселманнары тырышлыгы белән барлыгы 400 кеше өчен ризыклар әзерләнгән иде. Җимешләр, соклар, тәмле ипи һәм кайнар пылау белән сыйлану гаетне тагы да ямьләндереп җибәрде. Бүген карасам, кешеләр күп шундый, элегантчалык булмый. Ана күрмәсеме, кешеләрнең уважениесе шундый бик зур рәхмәт, нинди өстәлләр көйләгәннәр ифтарга. Бу бик яхшы булды. Конечно, бөтен кеше шундый доволен китә моннан, бу бәйрәмнән. Менә бу мәчеткә мин 25 еллап йөрим. Моның кадәр кеше әле күргәнем юк. Бик бәйрәм заманында бик күркәм ясаганнар кадәр. Бүген бәйрәм чаралары Нурлат районының барлык 41 мәчетендә дә узды. Гөлназ Хәсәншина, Алмаз Вафин, Нурлат хәбәрләре.